Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, хәерле кич. Татар драма театрының яңа бинасы янындагы территория нинди булыр? Архитекторлар 3 көн буена бу сорауга җавап эзләячәк. Иртәгә бөтен дөнья туберкулезга каршы көрәш көне. Чаллыда бу авыруга ничек каршы торалар? Римма Әхмәтова белеште. Чаллы сәхнәсендә беренче тапкыр татар телендә мюзикл куелды. Уңыш казанган алай да була икән музыкаль моңсу комедия артистлары бу турыда нәрсә уйлый? Безнең шәһәрдә Казан-Мәскәү Чаллы архитекторлары татар драма театры бинасы һәм аның янындагы территорияны төзекләндерү буенча фикер алыша. Әлеге чара 3 көн дәвам итәчәк. 50-гә якын архитекторлар, белгечләр, Мәскәүдән дә киңәш бирергә теләүчеләр килгән. Уку йортлары студентлары шулай үз фикерләрен җиткерә ала. 26 мартка кадәр остахана эшли, архитекторлар зәп бистәсенә барып урынында карап кайтачаклар. Мы надеемся, что вы через этот процесс обретете несколько навыков, не только быстро работать с территорией, не только погружаться, искать решения, но также работать с входящим техническим, народным техническим заданием на проектирование горожан, а также вообще общаться, презентовать, потому что все это не страшно. Это процесс проектирования, на самом деле, сейчас супер открытый. Воркшопка татар драма театры вәкилләре дә килгән, алар театрның исеме җисеменә туры килергә тиеш дип саный. Если все произойдет по техническим заданиям, которые сегодня уже разработаны уже практически полностью, техническое оснащение, я хочу сказать без преувеличения, это будет один из лучших театров Республики Татарстан. И тем более с парком. Еще в республике нет ни одного государственного театра, который бы имел рядом с собой такой парк. Ашыгыч ярдәм күрсәтү хастаханәсендә парк файдалы да булырга тиеш дип саныйлар. Ачык һавада пациентлар да ял итәргә ярата. Паркта тернәкләндерү программасында кулланырлык элементлар урнаштырып булыр иде ди хастаханәнең баш табибы. Летний, весенний, осенний сезон позволил бы людям выходить в парк и выполнять те задания на день, по прохождению, допустим, километров в день. И у меня уже есть предложение, эксперты подскажут, насколько это возможно для реализации. Һичшиксез барлык теләкләр дә исәпкә алыначак. 26 мартта теләге булган шәһәрдәшләрне фикер алышуга чакыралар. Чара 19 сәгатьтә Зәп бистәсендә урнашкан 4-нче мәктәптә узачак. Гүзәл Шихапова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Иртәгә бөтен дөнья туберкулезга каршы көрәш көне. Нәкъ шушы көне 19 гасырда немец галиме Роберт Кох туберкулез микробактериясын ача. Бу көннәрдә һәр кайда халык арасында аңлату эшләре бара. Туберкулез 10 көнлегенә безнең шәһәрдә кушылды. Уку йортларында, предприятие оешмаларда туберкулез турында лекциялар, түгәрәк өстәлләр уза. Бу көнгә Чаллыда туберкулез белән бәйле хәл тотрыклы. Шулай да һәр кеше бу куркыныч йогышлы авыру турында белеп торырга тиеш. Иртәнге сәгать 10 туберкулезга каршы көрәш диспансерының флюорография машинасы беренче рейстан кайтты. Алар бу юлы 168 укучыны тикшергәннәр. Бүген 11-нче мәктәптә эшләдек. 11-нче мәктәп территориясендә 11-нче мәктәп балалары килде, 30-нчы мәктәп балалары килде. И икенче татар гимназиясының үз вакытларында үтә алмаган 15 бала тирәсе булды. Алар килделәр. Бер кешегә 2-3 минут вакыт китә. Бу флюоромобиль шәһәргә һәм 8 районга бердән-бер. Быел яңа машинада кайтырга тиеш. Билгеле булганча, туберкулезны флюорография ачыклый. 15 яшьтән алып, аны елга бер тапкыр һичшиксез узарга кирәк. Никадәр алдан табылса, чир шул кадәр тизрәк дәвалана. Чөнки азмаган була. Хөкүмәт тә түгел, врач та түгел, күрше дә түгел. Үзе турында үзе кайгыртырга тиеш. Без әйткән плановый обследованиелар, анда флюорография, башка ниләр, канны, башка сыйдыкны тикшерү барсы да үтәлергә тиеш. 2017 елда Чаллыда туберкулезның 159 яңа очрагы табылган. Бу аннан алдагы ел белән чагыштырганда азрак. Авыручыларның 4тән бире ВИЧ-инфекциялы кешеләр. Без үзебез гаепле күбрәк. Тәртипсезлек, эшчүчелек, тәмәке тарту, наркомания. Хәзерге заманда ВИЧ дигән инфекция килеп чыкты. Туберкулез озак дәвалана. Ул берничә айдан 1 елга һәм күбрәккә дә сузылырга мөмкин. Авыручының үзенә дә, якыннарында бик күп дару эчәргә кирәк. Шуңа күрә иң отышлысы чиргә бирешмәс өчен сәламәт тормыш алып бару. Римма Әхмәтова, Илдар Шайдуллин, Яңалыклар. Иртәгә 3-нче шәһәр поликлиникасында ВИЧ-инфекцияга тикшерелергә була. Экспресс-тест бушлай һәм аноним кабул итү 2 сәгать иртәнге 10-нчы яртыдан 12-нче яртыга кадәр барачак. Теләгән һәркем килә ала. Акция бөтен дөнья туберкулезга каршы көрәш көне уңайнан оештырыла. Өстәмә мәгълүмат өчен телефон 34 74 40.
Кибетләрдә яктылыкны кире кайтаручы жилетларга сорау арткан. Исегезгә төшерәм, 18 марттан машина йөртүчеләргә мондый өс киемен үзең белән йөртергә мәҗбүр итүче закон гамәлгә керде. Киемне торак пункттан чыккач, юлда туктаган очракта кишен яки юл начар күренгән очракта киергә кирәк. Теманы хәбәрчебез дәвам итә. Эшмәкәрләр мондый жилетлар белән закон гамәлгә кергәнче үк сәүдә итә башлады. 18 марттан бу киемгә сорау артты ди кибет хезмәткәрләре. Если раньше сигнальные жилеты приобретали в основном организации, обязанные обеспечивать безопасность своих сотрудников, то на сегодня это в основном автовладельцы. На волне интереса спрос достаточно высокий на сегодняшний день. Яктылыкны кире кайтаручы жилет ярдәмендә машина йөртүчене 100 метр ераклыктан күреп була. ЮХИДИ статистикасы буенча 2017 елның беренче яртысында Россиядә караңгы вакытта 66 машина йөртүче тегәрмәч астына эләккән. Шәһәрдәшләрнең күбесе бу яңалыкны хуплай. Ярый ишеттем мин андай берне. Минем кыз сатып алган. Минем менә әле хәзергә кайдан сатып алырга кирәк икән дә белеп тормыйм. Бик кирәк әйбер була. Газетадан укыдым. Таг ишеткәнем бар иде. Шундый нәрсә кирәк икәнен. Bir gün kibitке кергән, 180 тәңке алып куйдым, машинада ята. Үземнең исәнлек өчен менә юлда тәгәрмәч җибәрде, допустим, туды-сюды киеп чыгасың. И күренә көтүнә көндез. Жасага килгәндә әлеге матдә юк, әмма юл һәлакәте булса, жилетсыз зыян күрүчеләрне 1000 сум штрафка тартырга мөмкиннәр. Бу юл һәлакәтенең бурычларны үтәмәгән аркасында килеп чыгу өчен. Гүзәл Шихапова, Ксения Антонова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Шоу сәхнәсендә сирәге очрый торган мюзикл зур популярлык казанып килә. Зөләйха Минхаҗева иҗат иткән «Алай да була икән» трагокомедиясенә нигезләнеп куелган спектакль шәһәрнең күп кенә учреждениеләрендә куелды. Биредә 6 кеше катнаша, 6 актер да музыка өлкәсенә танылган кешеләр. Шигырь юлларына музыканы композитор Васим Әхмәтшин махсус язган. Моңсу комедияны безнең иҗат төркемендә күреп кайтты. Алайда була икән әсәре безнең көннәрдә очрый торган хәлләргә нигезләнеп язылган. Биредә мәхәббәт, гаилә темасы күтәрелә. Актерлар үзләренең хис-кичерешләрен җырлар аша җиткерә. Бу театр әле безнең беренче тапкыр. Чөнки монда барыбыз да җырлаучы кешеләр безнең. Мөнир белән Зәбир дә гармонда җырлыйлар. Мин дә җырлыйм, Равил Галиев җырлый, Инзилә дә җырлый. Барыбыз да җырчылар. Нинди рольне башкара кешеләр, барысында башкарабыз без. Алайда була икән Чаллыда күптән түгел оешкан музыкаль театрның беренче уңышы. Иҗат коллективы моның белән генә тукталырга җыенмый. Мин инде шанам, инде безнең режиссерыбыз ниндидер бер язып ятам дигән фикер әйтте. Әле ни икәнен белмибез. Ләкин бит аны яшьләр үсә, киләчәктә безнең мәсәлән музыка, сәнгать училищелар, институтларыннан бик күп безнең җырчылар чыгып тора, җырлап торалар, битергән кешеләр дә. Киләчәктә мин менә бу театрда шул яшьләр уйнар дигән өметтә калам. Музыкаль моңсу комедия Чаллының күп кенә мәдәният йортларында куелды. Актерлар республика авыллары буенча гастрольләр дә оештырырга ниятли. Гүзәл Шихапова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Бу сезгә ишеткәрәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина сезгә күңелле яллар теләп сау булашам. Исән-мин булыгыз. В спортивном клубе «Адреналин» «Черная пятница». Только 23 марта 2018 года. Приобрети годовую карту за 9990 рублей. Подробности по телефону в Набережных Челнах 780 799. Большой выбор женских пальто, плащей и курток с 17 марта по 1 апреля в ДК «КамАЗ». Яңа ешлык, яңа киңлек, яңа биеклек. Күңел радиосы Чаллыда 92.6 FM.